Анкарада 14 сәгать. Исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2026 елның 25 март шәршәмбе көне. Сез турыдан-туры эфирда Төркия Аваз радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 19 метрлык кыска дулкынның 15360 кГц ешлыгыннан 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А иярченнәре белән 3 тапкыр w.trtdinle.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының Динле тыңла кушымтасыннан Вот-Ис радио каналыннан тапшырыла. Тапшыруларыбызның кабатлавын Казан вакыты белән сәгать кичке 8 яртыда интернет һәм иярчен аша Вот-Вес радио каналыннан тыңлый аласыз. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң Төркиянең милли спортчылары язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр белән башлыйбыз. Төркия илбашы Рәҗәп Тайип Эрдоган Казакстан илбашы Касым-Җомарт Токаев белән телефоннан сөйләште. Сишәмбе көнне элемтә рәислегенең Төркиянең социаль медиа платформасы Н-Социаль аша бастырылган белдерүгә караганда, ике лидер Төркия белән Казакстан арасындагы хезмәттәшлекне күздән кичерде һәм көнүзәк халыкара мәсьәләләр хакында фикер алышты. Эрдоган Анкара җитәкчелегенең Астана җитәкчелеге белән мөнәсәбәтләрне тагын да ныгыту тәвәккәллеген кабатлап, мөнәсәбәтләрне югары дәрәҗәгә күтәрү юлындагы эшчәнлекләрнең дәвам итүен һәм киләсе чорда өстәмә адымнар ясалачагын белдерде. Илбашы шулай ук Казакстанда үткәрелгән соңгы төп канун референдумы нәтиҗәләренең хәерле булуын теләде, Токаевны Ураза байрамы һәм Нәврүз белән тәбрик итте. Төркия илбашы идарәсенең элемтә бүлегенең белдерүенә караганда, илбашы Рәҗәп Тайип Эрдоган һәм Катар әмире Шейх Тәмим бин Хамад әл-Сани телефон аша сөйләшеп, Катар Төркия Берләшкән көчләр командалыгында булган боралак хәрәкәте уңаеннан кайгы уртаклаштылар. Белдерүдә әйтелгәнчә, ике лидер шулай ук төбәктәге соңгы тәрәккыятлар турында да фикер алышты. Төркия Милли саклану министрлыгы мәгълүматларына караганда, боралак җомга кичендә күнегүләр вакытында техник җитешсезлек аркасында диңгезгә төшкән. Бу вакыйгада 7 кеше һәлак була. 4 Катар кораллы көчләре хезмәткәре, 1 Төркия кораллы көчләре әгъзасы һәм Аселсан саклану ширкәтенең 2 техник хезмәткәре. Әңгәмә барышында Шейх Тәмим Эрдоганга төбәктәге сугышны туктату өчен күрсәткән тырышлыклары өчен рәхмәт белдерә. Шулай ук ике ил төркемнәренең даими диалогта калачагы әйтелде. Төркия илбашы Рәҗәп Тайип Эрдоган Израиль һәм Иран арасында көчәюче конфликт аркасында илне ут кыршавыннан читтә тотуда катгый булуларын белдерде. Бәрелешләрнең төбәктә озакка сузылган җимерле сугышына әйләнү куркынычы турында кисәтте. Анкарада узган кабинет җыелышыннан соң чыгыш ясаган Эрдоган Төркиянең бу вазгыятьне дәүләт акылы һәм саклык белән идарә итүен әйтте. Эрдоган без илебезне ут камавыннан читтә тотуда катгый дип белдерде. Анкараның сугышның төбәк дәүләтләре арасындагы киңрәк конфликтка әйләнүен теләмәвен ассызыклады. Иранның атомтыш энергиясе оешмасы АКШ һәм Израильнең бу шәһәр атом электр станциясына һөҗүм итүен белдерде. Әйтүләренчә, бер снаряд аның территориясына төшкән, әмма зыян китергән. Дәүләт мәгълүмат агентлыгы ИРНА оешмага сылтама ясап хәбәр иткәнчә, бу шәһәрнең көньягында урнашкан объектның якыннарына җирле вакыт белән якынча 21 сәгать 8 минут тирәсендә снаряд төшкән. Белдерүдә моннан тыш беренчел хисапларның бернинди техник матди зыян яисә үлем китем булмавын күрсәтүгә җиткерелә. Станциянең барлык бүлемнәре исән-имин. Бу вакыйга ахыры көннәрдә атом төш объектының янында булган икенче һөҗүм. Охшаш һөҗүм 17 мартта башкарылган иде. Аның нәтиҗәсендә дә зыян яисә яралану теркәлмәгән. Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. Иран киеренкелек арту сәбәпле төбәкнең куркынычсызлык тәртибен үзгәртү омтылышы буларак каралган якын көнчыгыш илләрен АКШ һәм Израильне читләштерәчәк яңа төбәк куркынычсызлыгы һәм хәрби иттифак төзергә чакырды. Видео мөрәҗәгать белән чыгыш ясаган сүзче Ибрахим Золфагари төбәк илләренең тышкы көчләргә ышану урынына үз саклануларыннан җаваплы булырга тиешлеген әйтте. АКШ һәм Израильнең дәвам итүче һөҗүмнәрен зуррак хезмәттәшлек таләп итүче яңа этап дип атаган Золфагари, гарәп һәм мөселман илләрен уртак региональ һәм ислам бәйләнешләренә нигезләнгән коллектив куркынычсызлык низамнамәсе астында берләшергә чакырды.
New York Times хәбәр итүенчә, Америка Кушма Штатлары Иранга якын көнчыгыш сугышын туктатуга юнәлтелгән 15 пункттан торган план тәкъдим итте. Бу бәрелешләр 4нче атнага кергәндә чыгу юлы булдыру өчен тырышлыкларны күрсәтә. Тәкъдим Вашингтон һәм Тәһран арасында төп арадашчы булып күренгән Пакистан армиясе командиры аша җиткерелде. Хәбәрдә әйтелгәнчә, план Иранның баллистик ракета һәм атом төш программаларын, шулай ук мөһим диңгез юллары тирәсендәге куркынычсызлык мәсьәләләрен үз эченә ала. Вашингтонның дипломатик алгарыш турындагы сүзләренә карамастан, Тәһран АКШ белән сөйләшүләр алып баруын кире какты. Birleşken Milletler Uyuşması Тынычлык Шурасының югары дәрәҗәдәге вәкаләтлесе утны туктатуның беренче этабында шикләнгән яхшыруларга карамастан, Газадагы шартлар бик авыр булып кала дип кисәтте. БМО Иминлек Шурасының Фәләстин темалы утырышында чыгыш ясаган Тынычлык Шурасының Гази югары вәкиле Николай Младинов төп хезмәтләрнең сугышка кадәрге дәрәҗәләрдән күпкә түбәнрәк эшләвен, сәламәтлек саклау системасының бөтенләй диярлек җимерелүен һәм икътисади эшчәнлекнең туктап калуын әйтте. Младенов эш кичектергесез өстенлекле бурычны билгеләп, Рафах шик буе капкасының ачык калырга тиешлеген ассызыклады. Нинди дә булса шикләүләр утны туктатуның икенче этабын гамәлгә ашыруга турыдан-туры кымшаулаячак дип кисәтте. Катар энергия компаниясе Иран ракета һөҗүмнәре төп объектларга зыян китергәннән соң кайбер сыйгайтылган табигый газ белән тәэмин итү килешүләренә форс-мажор игълан итүен җиткерде. Катар матбугаты хәбәрләренә караганда, бу чара Кытай, Италия, Бельгия һәм Көньяк Корея белән килешүләрне үз эченә ала. Форс-мажор тәэмин итүчеләргә үз контроленнән тыш вакыйгалар аркасында тапшыру графиклары кебек йөкләмәләрне штрафсыз туктатып торырга мөмкинлек бирә. 18 һәм 19 мартта Раслафан сәнәгать комплексына ракета һөҗүмнәре нәтиҗәсендә 2 сыйгайтылган табигый газ эшкәртү җайланмасы һәм газдан сыйыклыкка әйләнү эшханәсе зыян күрде. Иран Трамп администрациясына башка югары дәрәҗәле түрәләр белән түгел, илбашы урынбасары Джей Ди Венс белән сөйләшүләр алып баруны өстен күрүен белдерде. CNN 2 төбәк чыганагына сылтама ясап, Иран вәкилләренең АКШ-Израиль хәрби хәрәкәте белән тамамланган элеккеге сөйләшүләрдән соң ышаныч җитмәү сәбәпле махсус вәкил Стив Витков яки Жаред Кушнер белән кабат очрашудан баш тартуларын белдерде. Чыганаклар әйтүенчә, Венсның сугышны туктату теләге күбрәк дип санала. Бер чыганак Венсның конфликтны туктатуга омтылуы турында фикер йөртә. Икенче чыганак булай ди: администрация кемне җибәрергә карар кылса, иранлылар шул кеше белән эш итәргә тиеш булачак, ләкин бу аларның башка сайлау мөмкинлеге юк дигәнне аңлатмый. Хисапта бу атна ахырында Исламабадта очрашу үткәрү әле дә карала дип әйтелә, ләкин чыганакларның аның булачагына шикләнүләрен белдерделәр. АКШ илбашы Дональд Трамп сишәмбе көнне иртән АКШның Иран белән хәзерге вакытта сөйләшүләр алып баруын һәм Венс дәүләт сәркатибе Марко Рубио, Витков һәм Кушнерның дипломатик тырышлыкларда катнашуын әйтте. АКШ Иранга Пакистан аша 15 пункттан торучы сугышны төгәлләү планын җибәргән. Анда Тәһранның атом төш һәм баллистик ракеталар программалары, шулай ук Ормуз бугазындагы диңгез иминлеге белән бәйле адымнар күрсәтелгән. Иран рәсмиләре кайбер дус илләрдән АКШның сугышны туктату өчен сөйләшүләр үткәрү үтенече турында хәбәрләр алуларын, ләкин Вашингтон белән турыдан-туры сөйләшүләр алып бармауларын әйтте. Һиндстандагы махсус мәхкәмә Кашмирдан булган каршылык күрсәтү лидеры Асия Андрабины гомерлек төрмә җәзасына хөкем итте. Аның 2 ярдәмчесе София Фәхмәдә һәм Нахида Насрин бәхәсле канунсыз эшчәнлекләрне булдырмау кануны кысаларында 30 елга иректән мәхрүм ителде. Дәхлидәге махсус вәкаләтле милли тикшерү агентлыгы мәхкәмәсе судьясы Чантер Житсинг җәза мөддәтенә кагылышлы яклау чыгышларын тыңлаганнан соң үз карарын игълан итте. 3 шәхес 2026 елның 14 гыйнварында Һиндстан җәза канунының төрле маддәләре буенча террор гамәлләре өчен яшертен эш алып бару һәм дәүләткә каршы сугыш ачу дип гаепләнеп хөкем ителгән иде. Бу карар Кашмир һәм халыкара хукук яклау оешмалары тарафыннан кырыс рәвештә гаепләнде. Бөтен дөнья адвокатлар берлеге ясаган белдерүдә озын мөддәтле кулгалулар, гадел мәхкәмә хукукын бозу һәм практикада гомерлек төрмә җәзасын аңлатучы хөкемнәр ашыгыч халыкара хукукый тикшерү таләп итә дип белдерде. Бу хөкем гыйнвар аендагы мәхкәмә карарыннан соң чыкты һәм Һиндстан идарәсендәге Кашмирдә сәяси шәхесләргә каршы канунсыз эшчәнлекләрне булдырмау кануны кысаларында алып барылган дәгъвалар чылбырына яңасын истәде.
Әлеге канун гражданлык ирекләрен яклаучылар тарафыннан үзбашлы кулланылуы сәбәпле күптәннән тәнкыйтьләнә. Ислам хезмәттәшлеге оешмасы 2021 елда Андраби һәм аның 2 ярдәмчесенең нигезсез гаепләүләр белән төрмәгә утыртылуын гаепләгән иде. 1987 елда хатын-кызлардан гына торган Духтаран Эммилләт исемле оешманы төзегән Андраби соңрак Һиндстан тарафыннан тыелган бу структураның лидеры иде һәм 2018 елның апрель аенда Милли тикшерү агентлыгы тарафыннан кулга алынган иде. Аның ире Касым Фактонның да 30 елдан артык Һиндстан төрмәләрендә утыруы белдерелә. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия авазы тулкыннарында соңгы хәбәрләр белән таныштыгыз. Türkiye'nin milli sportçuları. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркиянең милли спортчылары тапшыру тизмәбезнең бүгенге чыгарылышында Төркиянең танылган спортчысы 1948 елгы Лондон Олимпиадасының алтын медаль иясе көрәшче Мәхмәт Октав турында сүз алып барабыз. 1917 ел Истанбул Госманлы императорлыгының соңгы еллары. Шәһәрнең шау-шулы районнарының берсендә туган Мәхмәт Октав киләсе елларда илнең символына әйләнәчәге турында уйлап та карамагандыр мөгаен. Мәхмәт спорт карьерасын яшьлегендә футбол белән башлый. 1942 елда Истанбулның танылган клубларының берсе булган Касым Паша клубында уйнаганда ул тормышын үзгәрткән бурылыш ясый. Көрәшне сайлый. Ул елларда Касым Паша клубы көрәш дөньясының йөрәге була. Газан Фербилгә һәм Мерсинле Әхмәт Керәши кебек легендалар бу клубта шөгыльләнәләр. Мәхмәт Октав та бу мөхиттә һәм тиз арада келәмдә алыштыргысыз исемнәрнең берсенә әйләнә. Мәхмәт Октавның спорт карьерасына якыннанрак тукталыйк. Көрәш Төркиядә спорт төре генә түгел, ул гасырлар буе сугышкан, йөгергән, атта йөргән милләтнең көч һәм намус өчен көрәше. Мәхмәт Октав заманча олимпия ярышларында бу тирән тамырлы традицияны чагылдырган әйдәп баручы шәхесләрнең берсе. 1948 елда дөньялы 2нче Бөтендөнья сугышы яраларын төзәтә иде. 1940 һәм 1944 еллардагы Олимпия уеннары сугыш аркасында үткәрелмәде. Лондонда яңадан башланган бу 14нче Олимпия уеннары спорт ягыннан гына түгел, халыкара бердәмлек ягыннан да зур әһәмияткә ия иде. Төркия бу Олимпиадада 58 спортчы белән катнашты. Көрәш командасы да Лондонга юл тотты. Бөекбритания журналистлары төрек көрәшчеләрен куркыныч төрекләр һәм кара чәчле көч илаһиләре дип атадылар. Ул көннәрдә Лондонда бер гыйбарә йөри иде. Бер төректән көчлерәк 2 төрек кенә бар. Мәхмәт Октав ярышларда грек-рим стилендәге 62 килограмм авырлык категориясында катнашты. Грек-рим көрәше аяк астыннан көрәш тыелган, билдән югарырак техникалар гына кулланыла торган дисциплина һәм техника бик мөһим булган стиль. Беренче турны матчсыз узган Мәхмәт Октав бер-бер артлы төрле илләрдән көчле көндәшләр белән очрашты. Ул Финляндиядән Таласелана, Мисырдан Канделне һәм Австриядән Вайтнерны да очколар белән җиңде. Ләкин чемпион булу өчен иң мөһим һәм истә калырлык матч Швециядән Олле Андербергка каршы финал матчы иде. 2 көрәшче дә тир түкте һәм Мәхмәт Октав көндәшен 2 минут 48 секунд эчендә җиңде. Төркия байрагы югары күтәрелде. Лондондагы тарихи залда Төркиянең дәүләт гимны яңгырады. Төркия бу Олимпиадада көрәштә барлыгы 6 алтын, 4 көмеш һәм 1 бронза медаль яулады. Гомуми медальләр исемлегендә 7нче урынны алды. Мәхмәт Октав бу алтын медальләр исемлегенә грек-рим стилендә 62 килограммлы авырлык категориясында җиңүе белән керде. Мәхмәт Октав Лондонга китәр алдыннан гаиләсенә «Әгәр минем улым булса, аңа Зафар, ягъни җиңү дип исем кушыгыз» дигән. Бу җөмлә аның менталитетын һәм көрәшкә карашын кыскача аңлата кебек. Ул чемпионлыкны максат итеп түгел, үз милләтенең намусына бүләк итеп күргән спортчы.
Һәм чыннан да бу юл ахырында чемпионлык килде. Олимпия җиңүеннән соң Мәхмәт Октав көрәшне ташламады. Ул 1953 елга кадәр актив спорт тормышын дәвам итте. Бу чорда ул 13 тапкыр җыелма команда формасын киде. 13 милли матч, һәрберсе төрле көрәшне, төрле тәҗрибәне чагылдырды. Аннары аның тренерлык еллары башланды. Мәхмәт Октав мәйданнан китү урынына үз белемен һәм тәҗрибәсен яшь буынга тапшырырга булды. Ул күп еллар җыелма командада һәм клубларда тренер булды. Якынча 17 ел көрәшкә хезмәт итте. Күп кенә чемпион спортчылар аның кул астында формалашты, аның җитәкчелегендә камилләште. Аның улы Атилла Октав та көрәшне сайлады һәм армиялар арасындагы көрәштә дөнья чемпионы булды. Шулай итеп, Октав гаиләсе Төркия көрәш тарихында 2 буын дәвамында эз калдырган гаиләгә әйләнде. Мәхмәт Октав 1996 елда вафат булды, ләкин ул калдырган эз келәмдә дә, ул әзерләгән спортчыларда да яши. Төрек көрәше 1948 елгы Лондон Олимпия уеннары белән үзен дөньяга танытты. Грек-рим көрәшендә техника һәм ихтыяр көче символы буларак Мәхмәт Октав исеме алтын хәрефләр белән язылды. Аның спорт юлы балачактан Истанбул урамнарында футбол уйнаганда башланды. Һәм бу юл аны дөньяның иң абруйлы спорт мәйданында Олимпия чемпионы буларак Төркия байрагын җилфердәтүгә китерде. Мәхмәт Октавны хөрмәт һәм рәхмәт хисләре белән искә алабыз. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркиянең милли спортчылары тапшыру тезмәбезнең бүгенге чыгарылышы ахырына якынлашты. Киләсе тапшыруда күрешкәнгә кадәр исән, имин булыгыз. Türkiye'nin milli sportçuları. TRT Türkiye ovası dünyanın her bucağında tevlük boyu sizden bilen. Çok mu kolay bu son demesi? Vermiyorum ki son nefesi. Ellerin eskisi gibi beyaz mı? Bana bunları o ellerle mi yazdın? Ah, yeniden başlamalı dersen, zaman daha yavaşlamalı dersen, beklemek eskisi gibi kolay mı? Zaman geçmiyor, zaman yalan mı? Yine karşılaşırız. Dünya küçük, aşkın büyük. Yine karşılaşırız. Dünya küçük, aşkın büyük. Mevsimler dönünce yaza, kuşlar döner pişman. Şimdi sen mi, ben mi? Kim suçlu, kimse yar? Voltalar atıyorlar içimde pişmanlıklar. Şimdi sen mi, ben mi? Kıydılar ikimize. Mevsimler dönünce yaza, kuşlar döner pişman. Şimdi sen mi, ben mi? Kim suçlu, kimse yar? Voltalar atıyorlar içimde pişmanlıklar. Şimdi sen mi, ben mi? Kıydılar ikimize.
bu son demesi. Vermiyorum ki son nefesi. Ellerin eskisi gibi beyaz mı? Bana bunları o ellerle mi yazdın? Ah, yeniden başlamalı dersen zamanı var. Bekle beni dersen, beklemek eskisi gibi kolay mı? Zaman geçmiyor, zaman yalan mı? Yine karşılaşırız. Dünya küçük, aşkın büyük. Yine karşılaşırız. Dünya küçük, aşkın büyük. Mevsimler dönünce yaza, kuşlar döner pişman. Şimdi sen mi, ben mi? Kim suçlu, kimse yar? Oltalar atıyorlar içimde pişmanlıklar. Şimdi sen mi, ben mi? Kıydılar ikimize. Mevsimler dönünce yaza, kuşlar döner pişman. Şimdi sen mi, ben mi? Kim suçlu, kimse yar? Oltalar atıyorlar içimde pişmanlıklar. Şimdi sen mi, ben mi? Kıydılar ikimize. Mevsimler, kuşlar. Şimdi sen mi, ben mi? Kim suçlu, kimse yar? Oltalar atıyorlar içimde pişmanlıklar. Şimdi sen mi, ben mi? Kıydılar ikimize. Çok mu kolay bu son demesi? Vermiyorum ki son nefesi. Sen ne yazarsan yaz ey sevgili. Mektupla biten ömrümce sürmeli. Yok, sensiz olmaz. Muhtaram tыңлаучылар, Türkiye Ovazy Radiosynyň tatar tilindägi topşulary şuşunun bilen ahyrına ýakynlaşdy. Topşularybyzny ýerşen, internet hem kese telefonlarynyň TRT dinne goşumtasy oşa tygmylasyz. Bizning programma her gün Türkiye hem Qozan wagty bilen gündüzgi saat 2-de 19 metrli kıskatlıqının 15.360 kHz-lıqından Türksat 3A hem Türksat 4A ýerşine bilen www.trtdinne.com internet adresi oşa Vot is radio kanalынан topşula. Yorta saatlik topşularybızdan qabatlawyn Türkiye hem Qozan wagty bilen saat kişke 8:40-da 42 derece gün çağış yönelişindeki Türksat 3A hem Türksat 4A ýerşinleri bilen www.trtdinne.com internet adresi oşa hem kese telefonlarynyň TRT dinne goşumtasy oşa Vot West radio kanalından tygnylasyz. Topşularybız turunda uý fikirleriňiz hem kengeş taqdimleriňizdi kytyp galabys. Muhtaram tamaşaçylar, bizning adres latin harflary bilen PK 33 Yeni Şehir, Ankara, Türkiye. Poçta indeksi 06-443. Elektronik poçta adresimiz tatar@trt.net.tr. Elega biz sizin bilen sowlaşabız efirde kilesi şaşoya kadar.